Biz devam etебез. Шушу темага практически, но про онлайн-формат сейчас будет продолжать Алсу Усманова. Алсу, сен қайда? Мен мында, хайырлы күн, есенмісіз? Сәлем. Сіз микрофон сенде. Мында қазір барысына бірге сен атап шыққан мектеплер есіміне скайтатында кіртіп жіберейінді, без ложной скромности. Айдагыз мен башта татарша сөйлемалары рус тіліне тәржіме етіп шығам, еме? Или можно в параллель, чтобы слайды были понятны, бүтін слайдлар аңлашылсын. Біріншіден енді әлбәтте мен Зилия білән келешем, һәм мен Лилияны білән келешем, тулысынша келешем, һәм бір ойға келдім. Шынап та біздің скайтатта да эшләгәндә андый проблемаларны мен моңа хәтледән сизеп торайым, һәм скайтат командасына килеп кушылгач, аны тагы да күбрәк сизелә башлады. Инде гафу итегез, теге темадан әзгенә китәм. Лилияның чыгышыннан соң чын татар әти-әниләре балалары белән рус телендә сөйләшә дип ишеткәннәрне теге шул хәтле җанны тетрәндерде, хәтта аларны теге җиң сызганып кыйнар дәрәҗәгә җиттем. Чөнки мин дә визем бик борчылам, һәм миндә бер проблема бар, мин аны әйтәсем килә. Менә сез Мәскәүдә яшисез, яисә сез чит илләрдә яши торган кешеләр, аларда үзаң дигән нәрсә аларда күбрәк бар. Без менә Татарстанда яшибез. Татарстанда татар телен аның хәтле санамыйлар, аның хәтле кадер дигән нәрсә юк. Менә мин бит шул мөхиттә яшим. Мәсәлән, Казанда яшәүчеләр баралар, сөйләшәләр. Ул бик сирәк очрый торган нәрсә. Мин хәтта теге кибеттә татар телендә сөйләшүчеләрне күрсәм, барып кычаклыйсы килә. Инде андый ул мөхиттән аерым яшәгән кешеләр татар телен өйрәнергә теләсәләр, балаларын алып килсәләр, ул аерым. Ул инде мактауга лайык. Ул инде бик әйбәт күренеш миңа калса. Безнең скайтат балалар проектында мин модератор. Бу бик әйбәт команда, бик креатив команда, һәм мин монда кушылуыма чиксез шатмын. Монда чыгыш ясауыма бик шатмын. Не әйтәсем килә, минем бар презентация һәм шуны күрсәтәсем килә. Сез офлайн мәктәпләр турында сөйләдегез, Зилия сөйләде, ничек тәрбия алып барганы. Безнең эш бара онлайн форматта, һәм ул онлайн форматта да, менә Зилия әйткәнчә, безнең балалар үзара татар телендә Бездә Сөләйман бар, бездә Камилә бар, бездә Камил бар. Алар үзара дуслашып, алар сөйләшә башлыйлар. Хәтта Казахстанда яшәүче балалар безнең дәресләрдән тыш та үзара дуслашып киттеләр, башка шәһәрләрдә яшәсәләр дә. Һәм инде безнең сөйләм форматының өстенлекләре, безнең команда уйлавынча балаларны сөйләштерергә кирәк. Алар сөйләшергә тиеш, алар бер-берсе белән менә әңгәмә корырга тиеш, ниндидер көндәлек темалар турында, темалар буенча аралашырга тиеш. Мәсәлән, татар телендә сөйләшә башласын өчен без аны баланы татар мөхитенә кертергә кирәк. Ничек әйттеләр, менә мин алдагы спикерлар белән килешәм, һәм аның белән татар телендә һәм беренче чиратта көндә кирәкле актуаль булган темаларга аралашырга кирәк дип саныйм. Мәсәлән, безнең менә шундый сораулар без бирәбез. Кибеткә бару темасы безнең булды бер занятиедә түгел, бер дәрестә, бер очрашуда. Без скайтат балалары белән шулай онлайн килеш алдык та әрҗәләребезне киттек кибеткә. Бу нәрсә, рәсемнәр күрсәттек, бу нәрсә бар. Бу ничә сум тора икән? Менә бу тәмле микән? Син моны яратасың микән? Җиләк җимеш кая? Бу нинди кибеттә, бу нәрсә монда? Сөт ризыклары сатыла. Сез нәрсә яратасыз? Эремчек яратасызмы? Сөт яратасызмы? Менә шул темага без алар белән сөйләштек. Бәяләрен атадык, һәм инде бу ничә сум тора? Берсе безнең сатучы булды, берсе сатып алучы булды. Шулай итеп, без сатып алам һәм сатам дигән терминнар белән таныштык.
Başka idneler, başka misallar bizden var. Senin ismin nişik? Senin ismin nişik? Sina nişe yaş? Mene bizim bağlarga hazır men aytım. Siz hazır tatar tilini öğrenesiz, siz bitinde tatarlar, siz tatar bolуңуз bilen gururlanırga tiyиш dep, biz аны üzаңнарын arttırabız, arttırga tırışabız. Hem мен bir занятиеда аларга айттым, мына siz bitinde hazır Сабантуйга barasız. Barabız diler. Сабантуй турында eşitkeniňiz barmı? Bar. Nerse kızıkmı? Kızık. Nerse bulganların da esке düşürdiler. Nişe bulganın da silediler. Hem indi aytım, mına kildin, sen Сабантуйга, sen tatar tilin öğrenesin, senden sıraylar, ismin nişek? Qaysı şäherdensin? Sen ayta almaysın, tezrek öğrenirge kerek, aytırge kerek, ayta bilirge kerek. Bu indi eybet tatarşa söyleşüşü tatar kızı, bu indi eybet söyleşüşü tatar malayı dep aytsinler. Şulay etip alar dostlarının isimlerin atap çıktılar, neşe dost ikenin ayttılar. Alar arasında Rus isimleri de var, şotlandım tatar isimleri de var mene. Şulay gaile temasını biz aldık. Neşe kişi var, apa, singil, innim, obiyim. Hatta köpten tügül gene bizning bir sabıy minali alga taba aytaşakman, tam bir proyekt var. Ol skaytat neni dep atala. Mene kişegine bir baladan soradım. Sizning gailede neşe kişi dep soradım. Ayta bizning gailede 5 kişi. Atap şigale dedim. Ayta Ati, ani, apa, pesi, min. Mene bizde pesi de var hazır. Atadı, yorar, bellanı demek bik yarata. Neşinci sınıfta okuyorsun? Yurt hayvanları, kırgıy hayvanlar, ulu temını da uzdık biz. Haminde biz şayarda biz balalar bilen neşe deriz buldu. Mene bizden hazır deriz bitti. Hazır teneffüs başlandı. Şayaru temasında uzar hem balalarga bir şey de bilen. Birinci mellerde her uçraşu sayın balalar yanında enileri de oturaydı. Hem bu da bir heybet görünüş. Çünkü onlar özleri şu tilini, tatar tilini bilip, bala da öğrensin deyip onun yanında oturdular. Hazır indi onda görünüş direkt, balalar özleri kire, deriske kire, otura, resimde yazıyoruz biz. Mene hazır bir tağım ko'rsatashakman bir slaydni. Hem onlayn formatda ishlov bizga qaramasdan bolalar bir-birisi bilan bek do'stlashdi. Agar birisi darsga kirmasa, ular endi yo'qsinalar, so'raylar, qo'yam ekan deb. Bu yo'li bir bola kirdim. Yo'q, sen kirmagan eding. Biz mana shu turda söylashdik. Biz akiyat o'qidik. Sen mana bo'lmaganing, ham tezroq anga söylerga tirishadilar. Mana darsga kelmaymiz, maktabga bir kun bola kelmasa, ular yo'qsinib kesha narsa bo'lganlarini söylerga tirishadilar. Menda da shunday atmosfera deb aytganda borliqqa keldi. Kelasi bizning mana tag'in shunday bizning bolalar ozgina o'tiralar, nindidir birimlarni o'tdilar, so'rovlarga javob beradilar. Unda masalan sheshak yosarga kerak, sheshak da bor, quyosh da bor, kimdir yozib da qo'ygan, biz sizni yaratamiz deydi. Mana bizda shunday atmosfera hukm suradi. Tag'in aytasim kela, bizning Skaytat bolalar proyekti onlayn formatda bek ko'rkam tatar muhitini bildirdim. Qizlar ham bolalar o'zaro tatar tilida aralasha. Bir-birisini bo'lishar, xato bo'lsa tuzatalar, kengashadilar, ham so'rovlar beradilar. Dresalar mana bu nechik bo'larga tegish. Nega mana bu shulay bo'ladi deb. Ular agar nenda bo'lsa so'rovlari bo'lsa, ular birda qo'rqib turmaylar, ham endi so'rovlar bo'lgan shirakda ularni yetkiralar, aytadilar, ham biz birga u so'rovga javob beramiz. Zanatiyalarda, darslarda biz tatar hikoyatlarini o'qiymiz, ularni tarjima etamiz, tatar madaniyati turida so'zlaymiz. Ko'pdan tugul mana biz Pisay degan hikoyatni o'qidik. Bolalar o'zlarida nindi hikoyat o'qirga tilaganlarini aytdilar. Shulay ular nindi hikoyatni o'qirga tilaylar oldi kunda ham o'zlari nindi tatar hikoyati o'qiganlarini so'zladilar bizga.
Келесі слайд, біз өзіміздің милли рухыбызны сакларга тиеш дип саныйбыз һәм бу юнәлештә заманча ысуллар кулланырга тиешбез дип саный безнең проект авторлары. Балаларга ни кызык, без шуны татарчага әйләндерергә тырышабыз һәм шулай итеп яшь буын белән бер телдә сөйләшергә омтылабыз. Мәсәлән, эшебезне уен форматында оештыра алабыз. Балаларның татар телендә нинди музыка тыңлаулары белән кызыксынабыз, аларның якларында нинди милли бәйрәмнәр узуы турында әңгәмә алып барабыз. Шулай итеп, Казахстанда, мәсәлән, ничек Сабан туй узуы турында без белдек. Кем килгән, кем чыгыш ясаган, балалар татар, мин килешәм, музыка белән генә ерак китеп булмыйдыр бәлки. Ләкин аны да инструмент итеп кулланырга мөмкин. Аларга бер җырчы ошый икән татар телендә җырлый торган, алар шул җырның тәрҗемәсен белергә тели. Һәм тагын бер нәрсә, без балалар белән бер телдә сөйләшергә тырышабыз. Әгәр аларга кызыклы булмаса, бик ничектер җитди булса, менә шуны өйрәнергә кирәк. Менә бу кагыйдәләрдән күбрәк сөйләшүне алда күздә тотабыз. Безнең бер шундый яңалыгыбыз бар, шатлыгыбыз бар. Ялкын журналының февраль айы санында безнең Скайтап турында бер кызыбыз турында язып чыктылар. Менә бу журнал миндә. Бу нәкъ безнең Казахстан кызы турында язылган шундый бер мәкалә, гафу итегез. Шулай итеп, без дәвам иттерәбез. Менә күптән түгел безнең иң кечкенәләр белән Скайтап нәни проектта эшли башладык, тәҗрибәсе бар. Монда инде без башка темалар алабыз. Монда балалар булгач, балаларча эшләргә кирәк. Монда курчаклар да бар. Монда безнең уеннар да бар. Уеннар төрле була, һәм оша дигән теманы балалар бик яратып алды. Башта мин аларга ниндидер сүз әйтәм, ошамы юкмы, алар аны әйтә. Яисә безнең тагын бер менә без өйрәндек хәрәкәтләр. Мин сикерәм, мин биим, мин чабам, мин ятам, мин утырып торам. Мин аларга әйтәм, алар инде мин аларга татарча әйтәм, алар шул хәрәкәтне эшли. Ул инде безнең тәнәфес сыман була. Чөнки балалар кичкенә, аларга бер дәрес буе тик кенә торырга җайсыз. Алар инде бу юлы хәтта әйдәгез оша уенын уйлыйбыз дигәч, алар шатланып кул чаба башладылар. Төсләр күрсәтәбез. Курчакларыбызга татар исемнәре бирәбез. Мәсәлән, безнең бер курчагыбыз Алла иде, ул инде хәзер безнең Алия булды. Роботыбызның исеме Булат булды. Тән әгъзаларын узганда, алар үзләренең курчакларын алып, курчакларында күрсәттеләр. Курчакның ничә кулы бар, әйдәгез бармакларын саныйбыз, муены кая, ничә колагы бар. Менә шул тема, аның матур күлмәге дә бар икән. Шул күлмәгенең төсе менә шундый. Аннан соң зур һәм кечкенә темасын узган идек. Әйдәгез миңа тиз генә алып килегез әле. Кая сезнең зур уенчык? Алып килер бер зур уенчык. Кечкенәсе кая? Тиз генә чыгып килер дә, менә монысы кечкенә. Һәм шулай без чагыштырабыз, төсләрен киридән кайтып кабатлыйбыз аларның узган темаларны. Тагын берсе, менә монда безнең бар. Безнең максат чит телне өйрәнә башлаганчы бала үз ана телен өйрәнсен иде. Чөнки без чит телне өстенлекле итеп куйсак, туган телебезгә игътибар кими һәм ул югалырга мөмкин. Кызганычка каршы, андый бу турда инде безнең миннән алдында сөйләделәр һәм ул бар. Менә бу слайдта без дөрес бераз бутарга дип теләгән идем укучыларны, ләкин алар бирешмәделәр һәм җавапларга дөрес җавап бирделәр. Менә шундый бар.
Şuna göre biz tatar tilin bilip gine kalmayışanlarda uyanmışa arlaşkan hem tatar bulları bilen gururlangan balalar terbiyeleriga tirişabız. Şul işrakta alarının üzanları ortaşak hem bizning aldağı buanlarımız ambitsiyeli maksatşan hem üst tillerinin şın patriotlары bulaşak dip ışanabız. Bu Mana bu fotoda bizning malayimiz Kamil Tuktarov. Bizda shunday bir traditsiya bor, bir g'odat bor, ko'rkam g'odat. Tatar tilida yaxshi сөйләшүче, progress deb aytganda, kimda progress bor, biz shu bolalarga tatar tilida открыткалар җибәрәбез һәm алар бик аны көтеп ала. Балаларга бит инде аларга күп бүләк кирәкми. Аларны мактап җибәрсәң, аларга менә мин әйдә адресыңны яз, мин сиңа хәзер бер бүләк җибәрәм дисәң, алар аны бик зарыгып көтә һәм тагы да тырыша башлый. Менә минем сүзем шул, хәзер әйдәгез. Мин аны руска тәрҗемә итәм. Әгәр сораулар булса, аны әйтерсез. Я являюсь модератором проекта SkyTat Балалар, который работает относительно недавно, но это очень крутой проект, очень крутая идея авторов. И хотели бы сказать, что мы ведем свою работу в разговорном формате, онлайн, в разговорном виде, в разговорном формате. Почему? Объясню, потому что правила, какие-то правописания и прочие вещи, они могут быть у кого-то в школе, но больше, наверное, все-таки нужно разговаривать с детьми, разговаривать на татарском языке. Безусловно, в семье тоже этот фактор должен присутствовать, но и преимуществами нашего проекта является то, что дети как раз-таки, находясь далеко от языковой татарской среды, где находятся, как правильно сказали, среди русскоговорящего населения, здесь они у нас на занятии, они встречаются с детками, кто также находится, то есть они абсолютно похожи. Я тоже, например, живу в Москве, и я тоже хочу научиться татарскому языку. Ты тоже? Давайте разговаривать, давайте будем беседовать. И мы ведем беседы на темы, которые, на бытовые темы. Так мы пошли в магазин, мы узнали, сколько стоит у нас вот эта вещь. Мы были, кстати, в магазине игрушек, мы узнали, как переводится мишка. Мальчики выбрали себе большую синюю игрушку, то есть они назвали меня Зур Зенгер, то есть машина Киряк. То есть они назвали и предмет, они назвали и его цвет. И они сказали, что они это хотят. Затем мы посмотрели, что продается у нас в отделе фруктов, мы назвали фрукты. Мы поиграли, вели диалог продавец и покупатель. Дети узнали, сколько стоит. Затем у нас была тема семьи. Я детям сказала, что, ребят, мы же пойдем на Сабантуй. Все были на Сабантуй? Были. А что было на Сабантуй? Было вот это, и понравилось все. У кого-то выступали звезды татарской эстрады за границей, и они рассказывали о том, что им захотелось узнать перевод этой песни. То есть это тоже является своеобразным таким плюсом. Мы считаем, что нужно разговаривать с детьми на их языке, приближаться, чтобы как-то замотивировать и найти больше точек соприкосновения. Также работает у нас новый. Да, кстати, хотела сказать, что несмотря на то, что это онлайн-формат, все-таки у нас на занятиях создалась очень такая дружеская атмосфера, благоприятная дружеская атмосфера, и дети начинают разговаривать друг с другом на татарском языке, рисовать. Мы раскрашивали, давайте раскрасим это синим цветом. У нас даже такая онлайн-раскраска теперь есть. Вот. И если кого-то нет, как мы говорим в классе, они уже начинают скучать друг по другу, и потом, если отсутствует, ты знаешь, что мы проходили на прошлом занятии, мы сказку читали, и вот это, и они пересказывают, читаем сказки, переводим, размышляем, почему же тот или иной сказочный персонаж сделал вот именно так. Следующее. Есть сейчас
новый такой проект, называется «Скайтат Няни». Здесь уже его посещают дошкольники. И эти занятия, так как уж все-таки придерживаемся формата говорить с детьми на их языке, то есть брать все то, что детям интересно, здесь у нас больше делается акцент на игры и игрушки. Игрушки у нас переименовываются на татарский язык, то есть мы им даем татарские имена, мы показываем, где у них какие части тела, считаем пальчики, говорим, сколько ушек, говорим, какого цвета волосы называем. Затем есть также, называем всех членов семьи. После этого мы, например, играем в игру, когда проходили сначала действия, я сижу, я прыгаю, я танцую, я лежу, я это называю на татарском языке. Например, я лежу, но только на татарском языке. Дети раз и легли. Я бегаю, дети побежали. Вот они вот перед камерой начинают мне показывать все эти действия. Это, с одной стороны, зарядка, потому что они быстро устают, дети очень подвижные. А с другой стороны, они уже знают, какие действия. Кстати, у нас еще одна игра. Она называется «Темне тугель». Я называю какие-то продукты. Например, кто-то любит кашу, кто-то кашу не любит. Они говорят «темне тугель» или наоборот, животик говорит «темне». И у нас в таком формате проходят занятия. Мы считаем, что ребенок прежде всего должен изучать, гордиться тем, что он татарин, тем, что он знает свой родной язык. И свой родной язык должен быть в приоритете при изучении языков в принципе. То есть он сначала должен изучать свой родной язык, а уже потом, уже после идти, то есть изучать другие языки. Это, конечно, было бы в идеале, и такие спикеры крутые. Я думаю, что все будет, все получится. Рахмат алсу бик зор, бик ничек итеп тәфсилләп сөйләдең. Мен җитешмәй калдым, русча тизрәк сөйләп бетерик дип әйтергә. Монда Равил язды, Равил язмады, не язды, Ринат язды. Шулай җентекләп үз эшегез белән таныштырганыгыз өчен рәхмәт дип, ягъни безнең монда башта Зилә мәсәлән сөйләде, менә шундый онлайн мәктәп балалар өчен куллануын, аннары шундый бер мәктәпләрнең авторы буларак Лилияна сөйләде, мондый мәктәпләрнең максатын, гомумән максатын, глобаль рәвештә, абстракт рәвештә. Хәзер инде сез менә алсудан ишеттегез, мондый мәктәпләрнең эчендә дәресләр ничек оештырыла, ягъни бала белән ничек итеп аның телендә сөйләшеп була. Чөнки онлайн форматта балаларны да, аеруча нәниләрне, аларның игътибарын җәлеп итеп тору, аларны кызыксындыру авыррак. Алсу менә шундый ысулның методик ягын күрсәтте дияргә була. Чөнки монда уен форматы, сөйләм форматыннан бигрәк уен форматы өстенрәк. Сорауларыгыз булса яза аласыз, без әйдәгез дәвам итик, чөнки инде бик сузылабыз, тема әлбәттә җитди авыр. 15 минут кына вакыт биреп без бик ниткәнбез. Кем әйтмешли, шире җибәргәнбез. Киләсе чактә бу моментны истә тотарбыз. Сорауларыгызны, тәкъдимнәрегезне чатта һаман яза аласыз. Русча язсагыз да була, татарча язсагыз да була, Гөлкән апа, төрек латиницасы белән язсагыз да була, без җавап бирергә әзербез.